Неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. Ах, я играю. На виду, к сожалению, день рождения. Венер, Авилена Наутнусяш. Венеравина Кутмарга, Варавас. Венеравина Тарган Сирин Курсата Питавас. Янгаvarlaun Курсата Питавас.
Abilara toplayıp vesaire. Tabi ko'rsatib ketamiz. Mana jadvallar. Qaraymi? Garmon shu tuz kanalı kelirdi. Vidir abinin doğan günü vidiler. Buna Garmon Tuz kanalı Vidiralli direktörü Ayu Hanif. Ferit değil. Şu Vidir abinin kutlarga özü kildi. Beni jibermedi. Ben de yana burlayağından da balaşardı büstüm deydi. Ayular kıvındı mı da ayular kıvındı. Şuna jırlap, özü jırlap beri. Yallah, süt al beri süt allarda. Süt al beri süt allarda. Sen başım eytip sayrasıyen yarım paylarda. Eytip sayrasıyen yarım paylarda. Şimdi güllerin sandığı başımı şahsınla gitti indi güllerin. Senin yanına varıp kayta her günlük gönülleri. Senin yanına varıp kayta her günlük gönülleri. Ben oynamaytırım. Ola kış oynaganda. Tabir neyi var ana? Yerlarga isep var nu optrap telimni yuttum da koydum. Вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. День рождения только раз в году. Прилетит в шефте голубом вертолете и бесплатно покажет кино. С днем рождения поздравит и, наверное, оставит мне подарок 500 эскимо. А я играю на гармошке у прохожих на виду. Сожалею, день рождения только раз в году. К сожалению, день рождения только раз в году. Hadi bu bitmeyen insaf. Koya kaldı. Lider abi en birinci nini traktörde işleyen. Yok. Oh, nayadım. Her anda neyi boşalttılar? Anam dıttısını taptık. Kaprimontan evet. Şimdi kaprimontan ap kildiler. Kildi dörtüne. Çünkü sonra tüske verganı. Sana sarıp karab sana da otura. Kim ap kere? Bu niteriga. Sarıp karab kere ben. Nana dıttını ne kalap kere? Şimdi şadırıp koymazsın. Ya illi dörtüne tıra otura. Ekstra da otura. Şanasın mı? Senden kaprimontan koydu. Hali kere otur. Kıra yalan değil. Maketlerin av kırmında. Ap kere. Оксана радиосында музыкаль котлоо яңгырый.
Гафури районының Яңа Бурлы авылында туып үсеп, шунда гомер кичерүче Хисамутдинов Венер Нәүфил улының туган көне 60 яшьлек юбилей уңайыннан гармончы дус каналы Роксана радиосы дулкыннары аша тәбрик итәләр. Хөрмәтле юбилярыбыз Венер Нәүфил улы Нәүфил абый һәм Наҗия апа гаиләсендә беренче бала булып дөньяга килә. Әтисе Нәүфил абый озак еллар Гафури совхозының Березовка бүлегендә алдынгы сәләтле механизатор булып эшли. Алма гашыннан ерак төшмәгән кебек, Венер Нәүфил улы да әтисе юлыннан китеп механизатор һөнәрен үзләштерә. Ул вакытта Яңа Бурлы авылында 3 класслык кына мәктәп була. 4нче сыйныфка Бурлы урта мәктәбендә интернатта яшәп укыган балалар. Шимбә көнне ДТ-54 тракторына будкалы чана тагып, Нәүфил абый мәктәп балаларын туган авылга алып кайта торган булган. Шул вакытта Крәнсу ДТ-54 тракторында Нәүфил абыйдан да якын кеше юк иде. Туган авылга, туган йортка, туган җиргә кайтуның бер якты нуры кебек иделәр. Шул тиклем рәхәт иде, шул тиклем җылы иде күңелгә. Бурлы урта мәктәбендә трактор дәресе, авыл хуҗалыгы машиналары дәресе, юл йөрү кагыйдәләре дәресе дә укытыла иде. 10нчы сыйныфны тамамлаганда аттестат белән бергә 3нче класслы тракторчы танытмасы да алып чыга юбилярыбыз Венер Нәүфил улы. Рәхмәт трактор дәресе укытучысы Зайнуллин Рамил абыйга, мәктәп директоры Марат абый Абдрахмановка. Читкә китеп укып йөрергә туры килми аңа. Кулында танытма булгач, укып та биттем, эшкә дә чыктым дип искә ала Венер Нәүфил улы. Армия сафларында 2 ел хезмәт итеп кайткач, яраткан эшен дәвам итә ул. Күптә үтми шул ук Яңа Бурлы авылы кызы Наҗия апага гашыйк була. Ул вакытта Наҗия апа клубта эшләгән, көндә Венер абый альпинист радиалгычын тотып төшәр иде. Җыр-моңнар тыңлап, яшьләрнең дуслыклары мәхәббәткә әйләнеп, алар гаилә коралар. Бер кыз Илнур белән Гөлнурны үстереп, олы тормыш юлына бастыралар. Хәзер инде 5 оныкларын үстерергә ярдәмләшеп яшиләр. 80нчы елларда бетә дигән Яңа Бурлы авылы шаугыр килеп яшәп ята. Чөнки монда Венер абый һәм аның кебек уңган булган кешеләр гөрләтеп дөнья көтәләр. Йорт тирәсендә үз МТС 80 тракторлары, машина, печән, чапкыч, җыгычлары, арбалары дисеңме, кош-корт, мал-туар, умарта, бал кортлары, кичкенә Березовка бүлегенең Гафури совхозы дисәк тә дөрес булыр. Венер Нәүфил улы Корламан МТСында 20 елга якын алдынгы механизатор булып эшли. Күптән түгел үзебезнең Россельмаш чыгарган өр-яңа бойлер тракторында эшләргә тәкъдим иткәннәр. Яңа тракторда эшләү шарты тудырылган, кабина җылы, кондиционер урнаштырылган, ак күлмәк һәм галстукта рәхәтләнеп эшләргә дә була. Намыслы хезмәт өчен әле яңа гына юбилярыбыз Башкортстан башлыгы кулыннан почет грамотасы һәм хезмәт ветераны исеменә дә лаек булды. Күрсәтергә иде шушы мактау мизгелләрне. Паяльный лампа куеп, идән җылы су ташып, шатлама суыкта да трактор кабызган вакытлар бик авыр булган заманына күрә ул вакытлар. Хөрмәтле Венер Нәүфил улы, чын күңелдән юбилейгыз белән кайнар котлыйбыз. Хезмәт сөйче кичле кулларыгызга, хәстәрчел йөрәгегезгә, гаилә иминлеге өчен көн-төн йөгереп йөргән аякларыгызга һич кенә дә ширләр тимәсен. Бар эшкә дә кулыгыз уйнап тора. Һәр нәрсәне җиренә җиткереп башкарасыз. Гел шулай тормыштан ям, тәм табып, ныклы сәламәтлектә, җитешлектә кайгы хәсрәт күрми, дөньяның бар шатлыгын, дөньяның бар матурлыгын тоеп, җан тынычлыгында тормыш иптәшегез Наҗия апа белән озын-озак тигез гомер кичерергә насыйп булсын. Алдагы гомер юлларыгызны шулай сау сәламәт, күтәренке кәеф, туган тумачалар, якыннар белән балаларыгызның күңел җылысын тоеп, оныкларыгызның игелеген күреп кенә яшнәп яшәргә язсын. Рәхмәт сезгә күңел нурын биргән өчен, рәхмәт сезгә сабыр ихлас булган өчен. Рәхмәтләрнең иң олысы җан җылысы, шуңа күрә тәбрик итә һәр берсе. Имән кебек ныклы ират кына буйсындыра җилне, давылны, ил гамнәрен салып иңнәреңә, тауга менә ирне насылы. Алмас имән булып яшәр өчен кыюлык һәм кирәк үҗәтлек булса булсын агачнык үзәкле ябалдашы кылач җитмәслек. Хезмәт теге хөрмәт кичкенәдән тирән итеп җанга уйганнар. Сезне зурлый бүген җитәкчеләр, якташлар һәм дуслар, туганнар.
Ayrılamadı kullardan kullar Bəxtini var deyip Sıqlanıb qaldan Qarlı şırşılar Qarlı şırşılar Bəxtini var deyip Sıqlanıb qaldan Qarlı şırşılar Qarlı şırşılar Ötken sıkmalar buylap Mindin bakşadan yolgazım uzak Yuvatırga deyip kulların suzak Qarlı şırşılar Qarlı şırşılar Yalnız kalsam da kire kalkmasınlar Parlı şırşılar Parlı şırşılar Yalnız kalsam da kire kalkmasınlar Qarlı şırşılar Qarlı şırşılar Qarlı şırşılar Qarlı şırşılar Эфир дулкыннарында яңгыраган бу җырыбыз Хисамутдинов Венера Нәүфил улы хөрмәтенә бәйрәм бүләге булып яңгырады. Хөрмәтле Венера абый, тормыш ул безгә бер генә бирелгән кабатланмас бүләк. Аның кадрын белеп яшәргә язсын. Һәр аткан таңга шөкер итеп, дөньяның бар матурлыгын күреп яшәгез әле. Хөрмәтле юбилярыбыз.
yanıp yürekte yemernip yanıda. Bir kaytası iyiydi doğan yalan. Yalan demişken yanıma. Bir kaytası iyiydi yaşlığıma. Sevgimizi hep yanına. Bir faydası iyiydi yaşlığıma. Sevgimi kaybettim yanıma. Gülü kaytmaz geçerime. Yaşlık bir kongelde İma tujirde Uti yaşlık yürümek Türkler jırlansalar Ortaya menisin yürüp Kalmaylar sapansalar Uti yaşlık yürümek Türkler Mühebet sarına dinleri bulavur kalkemede Mühebetsiz yaşar olmay ortaydan günlerde Ortaya menisin gerek mangaylar sırlarsa da Uti yaşlı gülerlik Türkler jırlansa da Ortaya menisin gerek mangaylar sırlansa da Uti yaşlı Ağız mındağına. gülerlik Bakmayın, hoş ağız.
Yok, ben yok gelmedi. Sağlık, barınızga. Rahmat barınızga kelgen üçün. Öyle biter gitmeyler. Ha gitmeyler. Ne yapıyorsun? Gitmeyler.